Rayonumuzda 400'den ortiq ishmakar исәпләнә. Ishmakarlarning ko'pchiligi ekinchilik һәм qo'shchilik bilan shug'ullanadi. Müslimning qo'shchi fermerlарын республикада да яхшы беләләр. 60'dan artıq bizning Kristian fermer xo'jaligi, ishmakar bo'lib chiqqanlar endi. Bizning 30'dan artıq qo'shchilik направлениесендә булса, калганнары ekinchilik, tirlikchilik направлениесендә шалып баралар. Авыл хуҗалыгында эш җиңелләрдән түгел, мул уңыш продукция алу тынгысыз хезмәткә генә дә бәйле булмаска мөмкин. Күп вакыт табигый факторларда зур роль уйный. Быел, мәсәлән, күпме көч куеп та игенчеләр мул уңыш ала алмады. Кышчыларны исә икенче ел рәттән кыш гриппы киеренкелектә тотты. Müslim rayonында эшкуарлыкның эшчеләр булуыбызды, аның берсе суховей, хорожил дисәк, икенчесе атмосфер засуха, өченчесе инде туфрак засухасы дип әйтәбез. Bizden indi tılay jeyim biyil 65 bin tonna gına jeyip aldı. 12 setner borxar ortaşa hektar bereme. Ozgan yıl 30 setner bolsa biyil 12 setner gına buldu. Tirlikçiliklerge de indi bu zor ziyan saldı dep aytабыз. Çünkü indi azık әзерләү күләмендә кимеде. Күп кенә фермер хуҗалыклары җиттән азык сатып алдылар. Көпчелекне тәшкил итүче тагын бер төркем алып сатарлар. Район халкын кием салым, көн күреш кирәк-яраклары һәм азык-төлек белән алар тәэмин итә. Узган җомгада районда тагын бер кибет ачылды, дөресрәге яңа бинага күченде. Сөмбелә кибетен ачу тантанасына район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хуҗин да килгән иде. Эш юк дип зарланганча, ниндидер хәзер күп поддержка программалары бар. Хөкүмәт инде төрлечә ярдәм итәргә тырыша. Самозанятость башка төрле ниләр белән грантлар бар. Инде мин инде эндәрим яшьләргә эшмәкәрләрдән үрнәк алып, үзләренең эшләрен башлап җибәргә. Инде biz район хакимияте буларак инде biz аларга инде ярдәм күрсәтеп була, аларның барышында күрсәтербез. Эшмәкәрләр арасында хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләүчеләр дә бар. Алар нигездә аш-су әзерләү, моторлык тудыру белән шөгыльләнә. Юл транспорт юнәлешен сайлаучылар да бар. Эшкуарлар кулланучыларның ихтыяҗын канәгатьләндерү белән бергә салым базасында тулыландыра. Шуның өстенә район халкына эш урыннары да тәкъдим итә. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.